Әмәсез дуслар, хөрмәтле тамашачылар, хөрмәтле телевизор караучылар, без кабаттан бергә, чөнки эфирда Мин юморист тапшыруының 4-нче сезоны һәм 4-нче чыгарылышы. Бездә кайнар көрәш бара. Мин юморист проектының иң көчле комикларының берсен без бергәләшеп озакламый белербез. Ә кем икәнен инде әлбәттә финалда билгеле булыр. Бездә бүген ширек финал. Һәм инде ширек финалның хөрмәтле жюри әгъзаларын әйдәгез күреп, алар белән танышып китик. Бездә бүген кунакта иң шәхси, иң юморны аңлый торган эшмәкәр Алмаз Зиятдинов. Бездә бүген кунакта Әлмәт драма театры артисты, Татарстанның ат казанган артисты Мәдинә Гайнуллина. Һәм Татар радиосының алыштыргысыз, һәр вакытта да матур, елмаеп йөрүче баш мөхәррир Рамил Шәрәфиев. Рәхмәтләребезне белдерәбез Татнефть хәйрия фондына, Flint Production компаниясына һәм инде әлбәттә Әлмәт иҗтимагый үзәгенә. Алардан башка безнең тапшыруыбызны күз алдына да китерергә мөмкин түгел. 4-нче сезонда импровизация инде биремне искә төшереп үтәм. Һәрбер катнашучы монда чыгып үзенең ниндидер тормышта булган вакыйгасын, тарихын сөйләр. Ә мин инде аңа ниндидер төрле сүзләр күрсәтеп торырмын. Һәм инде шушы сүзләрдән ул үзенең тарихын, үзенең вакыйгасын дәвам итәргә тиеш була. Инде барыгызга да аңлашылгандыр. Аңлашылса, алкышлыйбыз һәм инде каршы алабыз беренче конкурсантыбыз Казаннан Рәмзил Галиев. Так, баршагызга исәнмесез, дуслар. Минем бер вакыйганы сөйләп китәсем килә, мәктәптә булган иде, беләсезме? Без 11-нче класста классташлар белән музейга барган идек. Анда йөреп, минем кулга берәүс төште дигән, минем кулымны тешләгән иде. Шуннан соң мин үз фатирыма өйгә кайттым. Име, үз фатирыма өйгә кайттым дагын, мин температура күтәрелде. Эшләр авырта башлады, аш килә башлады. Әйтәм, нәрсә соң минем белән? Шулай йокларга яттым инде. Иртән торам, миндә үзгәрешләр, беләсезме? Мин үзгәрдем, мин теге киштән кәтүк кебек өстемнән үтсә дигән, иртән мин бодыр шундый, беләсезме? Шуннан карыйм үземә, мин көчлерәк булдым. Минем кулдан берәүс җипләре чыга башлады. Нигә микән? Белмим. Мин диварларга мине йөри башладым. Һәм мин аңладым, минем күзем дә әйбәт күрә башлады. Мин күзлектә ямелек. Шуннан соң әйтәм, мин бит супергерой икән. Мин Человек-паук, беләсезме? Шуннан мин әйтәм, кешене коткарырга кирәк бит инде. Безнең авылда кемне коткарырга кирәк микән? Мин уйлый башладым инде, кемне? Безнең Фәрит абый алкаш бар. Мин реабилитацион центрга алып барып бирдем, коткардым име. Әйтәм, коткарырга кирәк бит инде ул кешене. Аннан соң инде өйгә кайтып бер йомырка да ашан тамагачны ашамыйча киткәнем Фәрит абый янына. Шуннан соң уйлап торам, миңа бит кәчтүм кирәк. Мин бит Человек-паук все-таки. Минем абыйның алдым олимпийкасын кидем шуны, әйтәм, миңа килешә. Баш күренә. Башка нәрсәләр кирәктер инде, әйтәм, ярар, әбинең яулыгыннан теге күзләргә тишекләр кисеп шуны бәйләп куйдым, әйтәм, бит күренми бит инде, киттем, кешегә ярдәм итәргә, шул вакытны карыйм, юлда күгәрчен ята. Беләсезме? Канаты сынган тегене. Бик зур рәхмәт. Бик зур рәхмәт. Вакыйгагыз өчен инде киләсе конкурсантыбызны әйдәгез, шулай биредә матур итеп алкышлар белән каршы алыйк. Яршаллыдан Арсен Хамзин. Исәнмесез. Мин күп общепитта эшләдем. Шуңа күрә минең тарих будет об этом. Мин мог бы работать в ресторане, у которого был бы исем Бау, ләкин минем сүз байлыгы бу сүз юк. Шуңа күрә мин эшләдем ресторанга иностранный сүз белән чебуречная. Анда күп блюдалар бар. Межа, к сожалению, такого блюда не было. Если бы анда было блюдо татарча межа, безнең ресторан назывался бы Кыстыбый.
Если мы представим, из чего состоит блюдо, несуществующее шайтан таягы, то, скорее всего, bu блюданы есть төс. Чунки төс бар во всех блюдах. Мин также бармен эшләдем. Һәм мин сине аңлатып, как коктейль эшләдем. Урындык сүз мин аңлыйм. Поэтому мин хочу сказать телем, что мин урындыкка сидел итәсен, һәм коктейль делать итәсен. Рәхмәт. Арсен, молодец. Рәхмәт. Biz devam ederiz. Alkışlar bilen karşı alırız. Çünkü ol Әлмәттән. Алина Камалова. Хәерле кичләр, исәнмесез? Минем исемем Алина Камалова, мин Әлмәттә, минем сезгә кечкенә генә тарихым бар. Мин кечкенә чакта бүрәнә төбенә утырдым да уйладым, миңа бит акча кирәк, акча эшлисе килә. Күршедә яшәүче Зәйтүнә апа базарда сата иде, аның янына кереп киңәш сорамакчы булдым. Ничек акча эшләргә микән диеп. Һәм ул миңа эшеннән кайтышлый бөкедә утырганын сөйләде, һәм инде бер киңәш бирде. Бер капчык Төркиядән күтәреп кайткан ир-ат носкиларын тоттырды да, сеңлем сат, ярты бәясе сиңа диде. Маңгаема менә булай иттем дә, дуслар, әйме? Әлхәмдүлиллә әйтәм, мин моны эшлим. Шуннан киттем. Тегендә тәкъдим итәм носки, монда тәкъдим итәм носки, мәктәптә носки саттым, ашханәдә носки саттым, бөтен туган тумачага носки саттым. 3 ел туганнар 23 февральгә носки алдылар. Инде хатын-кызларга шәмнәр бүләк иттек. Шулай итеп, нос кием тәмамлана тора. Мәйтәм, Зәйтүнә апа, тагын нидер сатырга кирәк. Миңа бит ошый. Мәйтәм, эшмәкәр булу миңа килешә. Шуннан Зәйтүнә апа инде дальше китте. Мич башында утырган килеш, уйлады да миңа ни бирем бикән, ни белә ярдәм итим икән дип. Аннан инде мин футболкалар сата башладым. Бу юлы миңа балалар футболкалары эләкте. Шулай итеп, 16 размерлы футболкамы бабайга да саттым 7 штук. Туган бөтен абыйларда калмады, бөтенесе футболка киделәр. Хәтта мәчем Актырнак та футболкада йөрде, дуслар. Шуннан инде мәйтәм, мәче генә булмый бит. Итебез Акбайда бар бит әле. Аңа да футболка кигердек. Бөтен авыл мин саткан носки футболкаларда йөрде. Искиткеч күренеш булды. Зәйтүнә апага һаман да рәхмәтләремне укыйм. Шуннан соң инде мәйтәм, Зәйтүнә апа, былай булмый бит. Әйдә мәйтәм, расширяться итәбез, күрше авылларга йөрибез. Ул әйтә, сеңлем, сиңа курчак бар ди. Киттек курчак сатырга. Күрше авыллар калмады, район калмады, бер нәрсә калмады. Байыдым, дуслар. Ey rəhmət Alina. Күпме әйбер саты турында үзенең хикәясен сөйләде. Һәм инде әлбәттә алкышлар белән затабыз Әлмәт кызын. Һәм киләсе чыгыш белән төгәлли Илнур Илалов. Яршалы егете. Хәерле дуслар, исәннәрмесез? Мин бу нәрсә дип сөйлим инде. Безнең хатын белән Дагестанга барып кайттык, ял итәргә, дуслар. Бу чырай белән кая барыйм инде мин Дагестанга гына. Менә хатын белән килеп төштек аэропортка, машина эзли бит инде, таулар буенча йөрергә, һәм дә инде безнең кырыйга Шушка килеп эләкте, дуслар. Мәйтәм, нәрсәгә безгә машина, без Шушкада да йөри алабыз, тем более бу машинаны беркем тауларда урлар, Шушкага беркем дә тими, дуслар, Дагестанда. Менә Шушкага менеп утырдык та барабыз инде әкрен буенча, әкрен генә менә Суласки каньон кырыена килеп җитәсез. Суласки каньон, дуслар, Европаның иң зур каньоны, һәм инде анда кигәвен, дуслар. Менә мәйтәм, хатын, мен әйдә Шушкада, син кигәвенгә кире утырам әйтәм. Әйдә, син кигәвендә очасың, мин Шушкада. Всё, менә әкрен генә барабыз, мәйтәм, кунарга җирсәргә кирәк. Килеп җиттек без Дагестанның бер авылына, Гамсутл дип атала, һәм дә инде Гамсутлга кирдек тә, кара басып торам, мәйтәм, юк, Гамсутлга бармыйбыз, әмма да теге Гамсутлның председателе Кормак белән безне электрик алды. Әйдә, кил диде, без Гамсутлга кирдек инде. Һәм дә инде өйгә кергәч, безгә табын әзерләделәр. Табында инде аларның иң мощный, иң шәп блюдосы инде ул кысла, дуслар. Әйе, Дагестанның знаменитый кысласы, дуслар. Нигә ул Дагестан, дуслар? Чөнки ул кысла менә мондый мыеклы, менә мондый сакаллы ул, дуслар. Һәм кил монда диде, авызга кирип китә, дуслар. Менә кысланы ашадык та инде без. Мәйтәм, нәрсә эшләргә? И безгә представьте, ул авылда безгә әби басып тора.
Qara hele oğlum dey. Mında bir Dagestanda bizning avulda Dashi da бар dey. Ol Dashni posyolukning ismi Aflisun dey. Ey dostlar, Dagestanda narsa bo'lsin, Aflisun hisobetinde. Mana Aflisunga kirdik da Aflisunovi firmanda dostlar, Aflisun jeyib жүрибиz da bir zaman dostlar qo'rim. Menim dung'iz kigavini o'xshamoqchi bo'lar dostlar. Ana endi qarab qo'ydim da bo'sh qiyag'as, aytam yo, bu znak dostlar. Bu znak dostlar, bu znak. Rahmat Ilnur. Senga rahmat do'stim, rahmat. Ilnur Ilalov, Yoshshovu yigiti. Nishik sizga shiğışlar, haydagiz jüriga söz berib, ularning fikrlarini eshitik. Selam barıgızga da. Her bir sefer nasıl kettik. Ramzil isimli yigit 21 çıktı. Motor stili. Çok stili. Menimçe onun obrazı şunday. Neni de bolsa Tatar serialı düşürülse, hem bular bit elə xatınları qarşısında gül oqlana turgan mujiklar şunday şeşsiz, hem nechikdir şulay maykadan najib etir. Menimçe ol idealni kirib ketəşək ol rolga. Arsenga kelgəndə Arsen bit менә татарча ничек сөйләште. Менә мин Казанга килгәндә авылдан нәкъ шулай русча сөйләшәйдем. Менә копия. Ләкин аңа карамастан Казанда яшәдек, яшибез һәм инде Арсенда безнең арада нәкъ үзе өчен татар егете булып яши. Бик шәп. Алинага килгәндә сүзләрне шуны хәтле устайтып кыстырды. Татарчасы рәхәт тыңларга. Һәм иң мөһиме юмор белән. Менә шул. Инде Илнурга килгәндә, әлеге минималист тапшыруны мин нәрсәгә рәхмәтлемен. Без моннан 7-8 ел элек КВНда уйнап бергән егетләр белән очраштык. Илнур инде ул вакытта ук актерлык ягыннан оста уйныйдыр һәм импровизациясе аның иң югары дәрәҗәдә. Афәрин. Рәхмәт Рамил фикерегез өчен. Haydagiz мәкәлләргә сүз биреп, аларның фикерен ишетик. Рамзил Галиев, кеше паровоз, молодец, тырышты. Кеше паровоз була бит, да, Человек-паук. Вот. Арсен Хамзин, төз бар во всех блюдах. Һәр без беләбез, төз бар во всех блюдах. Вот шулай. Алина молодец. Вот бер сорау гына бирмәкче идем. Алинага БКД ничек утыралар икән алар? Әбиләр. Вот. БКД ничек утыралар әбиләр? БКД. Илнур Илалов, мин Дагестанда булдым, 2 тапкыр былтыр да, чыннан да алар дагестанлылар шушкаларда йөрмиләр. Аларны урламыйлар. Рәхмәт. Димәк, кигәвең генә бар. Молодцы егетләр. Haydagiz Мәдинә, сезнең фикер инде. Менә мин шуны әйтәсем килә. Нигә соң миңа менә аларның бөтенесе дә ошый микән соң? Нигә бөтенесе ошады микән соң? Кем дә булса конкурста бит инде җиңелергә тиеш, бит кемдер чыгарга тиеш. Миңа барсы да ошады. Искиткеч. Менә шундый осталар. Рәхмәт. Киләсе чыгыш белән без сезнең сорауга җавап бирербез. Haydagiz күчәбез киләсе биремгә. Киләсе бирем шулай ук импровизация. Шушында сәхнәгә чыгып, конкурсантлар төрле фильмнардан, мультфильмнардан өзекләр караячак, ләкин алар тавышсыз булачак. Тавышландыра кирәк булачак үзләренә. Әйдәгез әле карыйк әле, ничек шушы бирем белән алар чыгыш ясарлар икән. Чакырып калабыз. Арсен Хамзин, Алина Камалова. Арсен, Алина, ничек кәефләрегез? Искиткеч. Хәзер экраннарда чыгачак өзек, сезгә аны тавышландырырга кирәк. Һәм инде карыйк әле, нинди өзек күрсәтелер икән экраннарда. Аңлашылдымы? Әйдәгез. Бу барыбызга да таныш фильм. Моны бу фильмны карамаган кеше юктыр. Бу Титаниктан өзек. Әйдәгез әле карыйк, нинди тавыш белән, нинди уйлар чыгар икән сездән. Мин кыз түгел. Без сине өчен бик шат. Бүлергә кирәк бит. Димәк, бүлендек. Әйдәгез, киттек. Беләсеңме, мин сине күргәч шундый каушыйм, менә була башлый, каннар күтәрелә. Әйе, Тахира, мин сиңа татарча өйрәнергә килдем. Син миңа помочь итәсеңме? Кара әле Фирдәүс Әймәв, син бит мине Октанышка гына кайтабыз дигән идең. Без нигә карапта барабыз? Октаныш бит ул ярак түгел иде. Без кайсы барабызмы? Син Октанышка дип алып кайтып киттең бит. Әти белән әни белән таныштырабыз дидең, күзгә туй ясыйбыз дидең. Мин бит өметләнеп кайтам. Миңа там татарча өйрәнергә научатмы? Әлбәттә. Өйрәтәбез.
Соң біз сормаң yoğuna бұрылдық түгілмісің енді оқтанышқа қойта едік бейт. Юк, Сен юк. бит оқтаныш егітті деген еден. Мин мегаполиста эше, минем әти татарча сөйлә, минем әни инглиз сөйләшә. Соң аны әйткән еді Зейнеп апа шәһәрләр белән бут алмады деп теге Турна Фәритне генә карыс калган икән. Булмады инде синнән, булмады. Соң без сорманга кайтабызмы, оқтанышка кайтабызмы? Знаешь, может быть, спросим лучше у Капенанга, потому что мне кажется, что я слишком круто стою, чтобы сейчас отвечать на такие глупые вопросы. Тукта әле, мен бит авыл баласы, мен бит твоя моя не понимает, әйдә татарчага күчәле малай. Аңламыйм. Я, собственно, за этим и пришел, чтобы ты меня аңла. Надо, чтобы ты мне беренче преподавание дала, и мин потом с тобой татарча сөйлә. Ну менә бусы кул була инде. Анда бармаклар булгалый, тырнакта була. То есть беренче урок мы с тобой кул будем изучать, аяма? Молодец, менә бит тырышасың. Юк, син миңа әйт әле, без теге авылга кайткачтан Зейнеп апаң буламы? Теге атнада Казанга килгән. Ул бик авыр апа, мине аның янына утыртмагыз, яме? Сезнең сүзләре слишком күп һәм слишком сложный итәсең. Димәк, туктарга кирәк. Әйдәгез, алкышлап алыйк Арсен белән Алинәгә. Бик зур рәхмәт конкурсантларыбызга. Әйдәгез, жюрига карап, аларның фикерләрен, аларның уйларын шулай ук ишетеп, алар нәрсәләр уйлый икәнен бергәләп белик. Башлыйбыз традиция буенча Алмаздан. Алмаз. Мин кыз түгел, мин кызлар яратам. Шуның белән шул. Әйе. Бөтен сорауга җавап. Мин бит асфальт баласы шулай ук. Асфальт. Ну, Казаннан асфальт баласы. Рахмат. Бик тулы җавап өчен. Алмаз. Бик зур рәхмәт. Рамил. Син әйттең бит әле Титаник фильмын карамаган кеше юктыр икән дип. Менә мин аны караганым бар, ләкин кичкенә вакытта гына мин сюжетны тулайым әйтеп бирә алмыйм. Шуңа күрә мин хәтта шушы өлешне дә оригинал итеп кабул итә алам. Шуңа күрә кызык. Рәхәт. Кызык. Искә алдык. Рәхмәт. Арсын. Шулайрак дип хәтерлим миндә. Фарман таныш. Әлмәт кызы Алинә, аның телек шундый камил, шундый рәхәт аны тыңларга, Арсенга килгәндә ул шул кадәр үзенең урыс телле булуыннан оста чыкты, балык кебек. Браво. Афәрин диясе килә. Әйе, Алина белән Арсенга, без киләсе конкурсантларыбызны шулай ук бирегә әйдәгез эндәшеп, аларны күрик. Рамзил Галиев, Илнур Илалов, каршы алабыз. Әйдәгез җегетләр, сез әзерме? Нинди сезгә видео, сурәт, шигырь икән кайсы? Әйдәгез, кабызыйк, кушыйк һәм күрик. Совет фильмыннан «Любовь и голуби» дигән фильмнан үзек. Кайсыгыз кем була? Кайсыгыз? Анда пиштә бар. Мин чибәррәк бу дуэттан, мин Гурченко булам. Әйе, син ябыграк та әле. Шуңа күрә мин теге хатын булырмын. Все, килештек булды. Димәк, безнең рольләр әзер. Киттек. Исәнмесез? Исәнме исән. Монда сезнең шәйләр эчәбез. Давай шәйләр. Монда сезнең ограничение ахыры перчаткаларны салам, яме? Мин сиңа ограничение ясыйм хәзер. Шәй ясыйм әле башта. Сөт белән яса ограничение, яме? Сөте дә була. Хәзер көтеп тора әзер. Ой, моторым, син монда ни? Монда бөтенесе. Хәзер кая нәрсә сөйләшеп утырасың анда? Менә шәйникне алам хәзер. Әйдә шәйне ясайын да тизрәк, бигрәк озак йөри. Нәхәт сөлгү белән берне тартырман, сөйләшеп утырсаң монда. Бездә утырасың бит. Менә беләсеңме нәрсә? Нәрсә? Менә кара. Менә сиңа шикер, суырып утыр шуны күп шәйнәмә. Коралы безнең килен нинди карт икән? Не килен? Мин бик карт түгел. Бар чыкыныгыз мына. Бигрәк чибәр синең кебек. Менә мин монда Яра, сөйләшеп алырбыз. Улым бар чыгып кит әле моннан. Әни монда тормый иде, мин аны яратам бит, әни. Яратырсың, чыгып кит дидем мин сиңа. Ул минем йөрәк кисәгем, әни, тимә анарга. Хай, үзең кисәккә әйләнәсең. Пердәне яп та кит дидем мин сиңа. Бар, моторым, бар, чык. Әйдә чыгып кит дим. Бар, сөйләшәбез. Мин киттем, мин мужик. Тек киленкә, әйдә сөйләшик әле. Ну кара сиңа армиядан кайткан гына бит әле. Аң бит кызык шибәр түгелме, кирәк түгел, бернинди, аның башында бернәрсә дә юк. Син аның кияүгә чыгарга булдыңмы? Юк инде, тукта әле. Тукта, кияүгә түгел, никах кына ясыйбыз. Никах миннән, сездән бер тиен акча кирәкми. Нинди никах? Без син белән класста бер партада утырган идек бит, Син минем малайны алырга булдыңмы? Без бит синең белән ике дус иек. Ким юк өчен яратадыр ик син.
Туктале. Менә мин менә уйлап отырам, һәм мин уй фикер чыгачак. Кара менә. Менә чыннан гына әйткәндә, бир әле кулыңны. Ой, нинди назлы куллар синең Зөлфия. Без бит синең белән икәүләп бер партада дәрестә утырайык. Син бит миннән күчердең. Иремне урлап киттең дә бабаларны тудырдың. Шуңа күрә мин синең малайыңны алып китәм. Малайны алып китәсең, һә? Әйе, алып китәм. Һичшиксез алып китәм, әйе. Син бит минем өчен әби булачак. Без бит бер яшьтә нинди әбей. Ярар, Әни дигән. әни диям инде, ярар, әни. Ярар. Булмый булай, белдеңме? Малайны бирмим мин сиңа. Мин гирәү бит әле ул. Син әллә нәрсәләр сөйлисең. Мин синең кибетеңә гел килеп әйбер алам, ә син шундый кешегә әйләндеңме? Ярамый алай. Юк инде, тукта. Ярый, туктарга ярый. Рәхмәт Рәмзил. Илнур, бик кызык иттереп сөйләдегез, таныштырдыгыз шушы фильм белән. Ә без кабаттан хөрмәтле жюрига микрофон биреп, инде конкурсантларыбызны Илнур белән Рәмзилне башта бәяләп, яңадан инде белербез кем безне бүген инде ташлап китер проекттан. Илнур Рәмзил, афарин, дәрәҗә югары, һәр вакыттагыча. Ләкин ике парның да дәрәҗәсе тигез дип әйтер идем. Монда сайларга авыр туры киләчәк. Монда күбрәк без импровизация өлешенә кайтып калырбыз мөгаен. Рәхмәт. Рәхмәт, Рамил. Алмаз. Шуннан да барысы да молодецлар. Хәзерге импровизациядә бу видео белән миңа беренче парлар күбрәк ошады. Бу егетләргә тырышырга кирәк иде әзрәк. Но әзрәк елмайды. Рәхмәт, Алмаз. Рәхмәт, Алмаз. Һәм Мәдин. Рамил әйтмешли, ике пардан сайлап алу бик җиңелләрдән булмаячак. Миңа икесе дә ошады. Афарин. Хөрмәтле жюри әгъзалары, кем проектны калдырып китә? Әйдәгез киңәшләшеп, хәл итик һәм инде сездән җавап көтәбез. Дуслар, димәк, нәтиҗә ясыйбыз. Кем проектны калдырып китә? Без һәр вакыттагыча шулай сөйләшеп алдык, фикерләшеп. Һәр бер этапның була бит инде үзенә күрә бер йолдызы. Башта шуннан башлыйгызмы? Хәзер контраст сизеп алыр өчен. Безнең өчебезнең дә фикеребез киште Илнурда. Илнур әлеге чыгарылышның шундый бер аерылып тора торган яхшы мизгеле, калганнары да шәп. Ләкин проектны калдырып китәргә тиеш дип санадык без. Бу минем фикеремне түгел. Алар миңа кызык итеп микрофонны бирәләр. Рамил, син сөйлә диләр. Хәйт, шуңа күрә минем искә төшмәсен бу критика. Арсен, хәзер аңлатабыз ни өчен икән. Безнең проект татар телендә эшләнә бөтен сөйләшә бит. Без бик теләдек, без үзебезне аклап карадык, ләкин кагыйдә нинди? Мин юморист тапшыруы татарчарак булса яхшырак. Мин аңлыйм, Арсен тырыша, ләкин тагын берничә сүз татарча өстәсә, минемчә, шушы сүзлек запасын әзрәк кенә күбәйтсә, минемчә аңа тиң кешеләр булмаячак. Шуңа күрә аңа без әйтәбез, сау булып тор, ләкин алдагы сезонда берничә сүз булса да арттырып килсә, минемчә, без бик шатланабыз. Рәхмәт. Дуслар, димәк, нәтиҗә буенча, ширек финалның нәтиҗәләре буенча проектны ташлап китәләр. Илмир белән Арсен. Нишлисең? Алга таба дәвам итәргә кирәк, һәм инде безне көтә алга таба ярым финал. Анда инде безне тагын да кызыграк, тагын да катлаулырак биремнәр көтә. Безнең белән калыгыз, безнең белән булыгыз. Бу Мин юморист тапшыруның 4-нче сезоны. Һәм инде әлбәттә рәхмәтләребезне җиткерәбез Татнефть хәйрия фондына. Flint Production компаниясенә. Һәм инде әлбәттә Әлмәт иҗтимагый үзәгенә. Алардан башка бу проектыбыз булмас иде. Бик зур рәхмәт. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз.